Хайырлы көн мөхтәрәм телевизор караучылар. Аднаның иң матур һәм изге көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Дөньяда бер төсле кешеләр булмаган кебек, бер төсле язмышлар да юктыр. Булса да бик сирәктер мөгаен. Казакстанда туып, Татарстанда гомер итүче Роза ханым Шәйфетдинованы язмышы да шаккатып бәйнә-бәйнә сөйләрлек. Бүген сезгә тәкъдим ителә торган Игә илтүче юл тапшыруының чираттагысы әнә шул Зауыклы гөл чәчәге исемен йөрткән ханым һәм аның зур тату гаиләсе турында. Юлда йөрсәм, никтер күңелем, яктыра матур уйлардан. Нинди серләр бардыр офыкта, чакыра әллә кайларга. Менә без бүген юлга чыктык, Күкмара районының Пүчинкә Сүтер дигән авылында, кунакта Шәйфетдиновлар гаиләсендә. Әссәламу алейкум, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Аллага шөкер. Әйбәт. Менә монда безнең инде балалар да җыелган. Һәм әйдәгез башта Роза ханым танышып китик әле шулай бит. Менә җигет синнән башлык, исемең ничек, кызлар да безләр белән таныштырсыннар әле. Мин Игнат. Мин Флора. А минем исемем Авеста. Минем исемем Аида. Субханалла, менә Роза ханым һәм Владимир. Сезнең фамилиягыз Закирова кебек истә калган. Кайчан алыштырдыгыз аны Шәйфетдиновага? 88 елда институтны бетергәч, направление буенча мин шушы авылга килдем. Ранудан. Монда без очраштык Владимир белән беренче елны танышып, менә монда калырга булдым мин. Владимир, ничек күзегез төште соң бу кызга? Бик шибәр име? Шибәр. Яхшы. Менә Роза ханым, сез инде кичкенәдән зур гаиләдә үскәнсез дип беләм, шулай бит. Әле сез озак еллар Казакстанда да яшәгәнсез. Туганнарыгыз да анда яшәп калган, кайберләре сез күченеп кайткансыз. Менә шул вакыттан сезнең күңелегездә зур гаилә белән яшисем килә дигән теләк туган иде. Ничек менә шушылай тамашачыларны да таныштырып үтик әле. Роза ханым һәм Владимир әфәнденең 10 балалары бар. Ул 10 бала өстенә әле үзләренең 3 балалары бар. Унысын алар ятимнәр йортыннан алганнар һәм безнең күп милләтле Татарстанда күп милләтле гаилә бер төбә астында яши. Роза ханым, ничек шушындай эшкә җөрьәт иттегез? Кеше улыбызга авылда иптәш юк иде уйнарга. Һәм без бер шул яшьтәге берәр малай дип барган идек. Аның сеңлесе булып чыкты, сеңлесе дә бар икән. Без икеләтә уйламадык инде, алып кайттык икесендә. Һәм бүгенге көнгә хәтлек алар безгә үзебезнең балалар шикелле якын итеп кайтып йөриләр. Аллага шөкер, инде институтны бетереп, Казанда эшләп, Чаллыда сеңлесе Владимир белән Вероника. Балалар кайтып кергәч, сез бит инде аны бит бер көнгә генә, бер атнага гына түгел, гомерлеккә дип аласың. Ничек алар сезгә эндәштеләр? Башта алып кайтканда бик волноваться иттек инде, җырлый алмадык. Әйе, курыктык инде. Алар өчен бит отвечать итәргә кирәк, җаваплы без. Анаралар кайткач, берничә көн торгач, сезне әни әйтеп әйтсәң буламы дип сорагач, бигрәк тә безгә бик волнительный булды. Һәм мин гаиләдә үзем 7нче булсам да, әнием һәм авырту абыем бар иде минем. Менә шушы йортта безнең кулда киттеләр алар.
Һәм мин бик рәхмәтле иремә, олы йөрәкле булганга. Шул беренче балаларны без шулай уйлап, үзебез уйлап, әйдә алып кайтыйк әле, улыбызга да иптәш булыр, безнең мәктәп яныбызда гына. Тәрбиягә бала алуга карар кылуда зур адым, өстәвенә кирәкле документлар җыю үзе бер каршылыклар киртәсе. Әмма аларны башкарып чыккач, чит кеше баласы белән уртак тел табу өчен дә осталык, тәҗрибә кирәк, я булмаса даими киңәшчең булу шарт. Нурзида Наилевна безнең төнне дә килгәне бар, проблемалар булганда. Киңәшле эшнең киме булмас, киңәшсезнең юне булмас, киңәшле эш таркалмас. Алып кайткач та Роза Минихановна шалтыратуы булды кич белән. Нишлим, Нурзида Наилевна, килеп китә алмассыз микән дип, сагат 7-дә минем килергә туры килде бу гаиләгә. Чөнки кайткан кызыбыз Вероника ул вакытны мине кыйнылар дип, шуны сүз чыгарды. Миңа монда ошамый дигән сүзләр булгач, инде килмичә булдыра алмадым. Килдем, утырып сөйләштек. Onun ул вакытта Ленар да кичкенә иде. Бу гаиләгә килгәндә инде Вероника әле кайткач кына әзрәк проблемалар туу булганда мин килеп җитә идем инде. Беренче итеп тәрбиягә алган балалары Вероника белән Владимир хәзер зурлар. Владимир Мәскәүдә Россия Халыклар дуслыгы университетын, ә Вероника Мамадыш киллиятен тәмамлап эшкә урнашкан. Алар авылда вакытта ук Шәйфетдиновлар тагын ишәеп куя. Опека бүлеге аша Марат белән Ефимны тәрбиягә алалар. Барысы да бер-берсе белән аңлашып, бер гаилә булып яши башлый. Сезнең бит әле балаларны менә шушылай алуның сәбәбендә мәктәпне япмау, аны яшәтү теләге дә булган түгелме соң? Әйе, шу ансы да бик сөйенделәр инде безнең директорлар да, балалар кайтып торсын, тагы алагыз дип. Һәм без менә 3 ел элек алып кайттык Багиров гаиләсен. Аларны теләүчеләр булган инде Самара шәһәреннән. Но менә без ислам динендә безнең мәчеткә йөрисе килә дип, безнең авыл шундыйрак гаиләдә безнең шулай ике төрле милләт. Эш бер туган ислам дине кануннарын үтәп яши. Шәйфетдиновлар фикеренчә, дини тәрбия алган кеше тәртипле була. Иң зур байлык иман. Чөнки иманны кибеттән сатып алып та, бакчада үстереп тә булмый. Аны хөкүмәт тәләшми, мирас булып та килми. Айды белә аралашып алыйк әле. Айды безнең инде хәзер мәктәпне тәмамлаган дип аңладым. Мин Казан федераль университетында укыйм. Укытучы булып җыенам. Укытучы һөнәрен сайладың. Роза апа кебегәйме? Чөнки мин балаларны бик яратам. Башлангыч сыйныфларны укытам һәм инглиз теле укытам. 2019 елда Казаннан Аида белән абыйсы Роман Бугардаевны тәрбиягә алалар. Алар Азербайҗан милләтеннән, сабыйларның әтисе дә, әнисе дә вафат булган. Кызларны әни, малайны әти кеше тәрбияли дигәли без үзара сүз чыкканда. Гаиләдә әти элек-электән киңәшче, юл күрсәтүче, авыр чакта терәк булучы, машина йөртүче булып эшләүче Владимир да нәкъ шундый таяныч. Мин балаларны яратам. Бөтен сез Роза карый инде, мин эшкә өйрәтәм. Порядокка. Порядокка, я. Эшләгәнең кеше өчен булса, өйрәнгәнең үзең өчен. Балалар эшсез утырга тиеш түгел. Алар гел бер нәрсә белән шөгыльләнергә тиеш. Файдалы. Урамда гына йөреп түгел, чыгып китеп, алай ярамый. Менә ирем минем эшкә өйрәтә, безнең Игнат мәктәптән кайта да. Инде сорап та тормый, без дә әйтмибез, кая йөрим икән бу дип, ошагандан соң бөтен ишегалларны җыштырып, менә аның киләчәк хатынына мине уже ничек дип уйлыйм инде, бәхетле хатын булачак.
Кызлар минем бүтін порядокны алардын итеинде. Аллага шүкір. Койткач та минем нишлим мекен деп турмайлар алар. Алар үзләре беләләр, үй җыштырганмы, табак савыты җыштырганмы. Бакчага чыгасы вакыт булса да менә шибеш, коз шибешләр җәйкене була. Шәйфетдиновларның күп балалы гаиләсе авылның иҗтимагый тормышында да актив. Роза ханым Кукмара гына түгел, республика күләм чараларда да актив катнаша. Җирле үзидарә исеменнән сайланган депутат тәле ул. Без гаилә белән бүтән мероприятиеләрдә үткәрәбез. Безнең менә авылда ел сан сабантуй үтә, менә монда гына безнең үй белән рядом площадкада. Ул сабантуй безнең өстә. Ел сайын төрле бәйгеләрдә без хәнишкә билдә 2 тапкыр катнаштык. Женщина года, мужчина года шунда катнашып беренче урын алдык. Фестиваль приемных семей Казанда берничә тапкыр булды инде. Анда катнаштык. Төрле балалар булган икән әйме Роза ханым. Менә берсен сез сәламәтлеге шикле бала үзе сезгә сорап килгән бугай сездә яшимәле дип. Шулай да булды, Аның исеме ничек? Миша Мажаров, хәзер ул Ершовада ята безнең. Аңа карамастан ул безгә 2-3 көн сайын звонить итеп тора. Без аңар ой сайын барга тырышабыз. Әле менә ураза беткәч тә зур бәйрәмдә специально барып кайттык кеше малай белән. Күчтәнәчләр менә көтә. Менә берничә тәп булмый инде ул кешедән авырту булгач, без тумыштан шулай. Тумыштан шулай. Ну вакытында карамаганнар инде, анысы бар инде. Менә балаларны алып кына түгел, ошатып, киендиреп кенә түгел. Балаларны развивать итәргә кирәк. Менә безнең иң беренче балалар да спорт белән киттеләр. Иң беренче балалар үзебезнең малайда безнең самбо белән сборная республикага кирделәр. Аллага шөкер. Самбо, дзюдо бөтен соревнованияларда беренче урын алып кайтып, ничә ел без сөйнеп, менә ирем аларны машина белән йөртте районга. 9 ел йөртте аларны районга. Безнең автобус йөрми бит инде. Барып, кайтып, көтеп аларны шунда. Шушы менә кызлар минем бадминтоннан тоже молодцы. Бадминтонны әле күргәннәре дә юк иде, монда килгәч, безнең мәктәп бәләкәй генә булса да, бик әйбәт физругыбыз бар. Улларны бадминтонга кертеп җибәрде. Хәзер алар беренчелекне алып, спорт кына түгел, безнең укуда әйбәт, Аллага шөкер, 4-5-легә генә. Айдага мен бик зур рәхмәтле, ул укытучылар елында миңа шундый бүләк ясады. Педагогический институтка кирип, Аллага шөкер, йөрдек. Аның белән егылар биреп, репетиторствога, менә ирем йөртте инде, Аллага шөкер. Обысы да шул ук КФУда укый, физика институтында. Роза Шәйфетдинова Кукмарада игелек дип аталган тәрбиягә бала алучы ата-аналар оешмасының рәисе. Аңа күп кенә баласыз гаиләләр, ятимнәрне үз канаты астына сыендырырга теләүчеләр мөрәҗәгать итә. Безнең районда 14 елдан эшли башлады инде. Без төрле эшләр башкарабыз. Балалар алган вакытта ук авырлыклар бик күп була, сораулар. Балалар 18 яшь тулгач, бик күп сораулар була, укырга кирергә, общежитиегә урнашырга. Төрле гаиләләрдә төрле вакытлар була, я әти, я әнисе вафат булырга. Булган чакларда бергәләп җыелышып булышырга. Сүз белән генә түгел, материал яктагы да спонсорлар эзләргә безгә, конечно, опеканың руководителе Нурзида Наилевна Габдулганева бик булыша, ул йөри инде спонсорларга. Мәрхәмәтле, йомшак күңелле кеше иң авыр, иң кырыс шартларда да үзен ипле, ягымлы тота.
Тәрбиягә бала алган гаиләләр белән районның опека бүлеге даими элемтәдә булуда зур ярдәм. Алай гына да түгел, ятимлек буенча фатир бирелгәч тә аларга беренчел кирәк-яраклар белән булышалар. Безнең районда бик күп зур йөрәкле кешеләр. Безнең инде бик күп заводлар бар районыбызда. Мин сорыйм балаларга металл посуда безнең комплект посуды бирә инде. Итек фабрикасы бирә безнең. Ояк киемнәрендә анда сон постельдә улар тегәләр инде бүгенге көндә, одеяллар да бирәләр. Швейная фабрика безнең тоже ул яктан бик күп зур бүләкләр ясый. Шуның өчен инде балаларга тормыш оякка басканда, зур тормышка инде үзләренең фатирларына чыкканда без инде ярдәм итәргә тырышабыз. Шәйфетдиновларның үзенекеләр Ленар, Наталья, Альберта тәрбиягә алынган балаларны туганнары кебек күрә, ярдәмләшеп яши. Безнең гаилә бик зур. Мин инде өйләндем. Минем 2 улым, Риваль һәм Роберт, 4 яшь. Әти-әнигә бик зур рәхмәт, булышалар алар безгә. Балаларга үз балаларыңнан айырып карарга кирәк түгел. Менә безнең үзебезнең балалар булгач, уже балаларга нәрсә кирәк, нинди яшьтә нәрсәләр кирәк, нинди аларның кызыксынулары булырга мөмкин. Аны без беләбез инде. Мин гаиләмне бик яратам. Атна саен кайтам, сагынам. Безне тәрбияләгән өчен бик зур рәхмәт. Мин бик рәхмәтле. Володя абый һәм Роза апа бик зур рәхмәт һәм барысын да яратам. Мин Володя абыйга һәм Роза апага бик зур рәхмәт әйтәм. Мин аны бик яратам. Роза белән Владимир Шәйфетдиновларга махсус хәрби операциядә хезмәт итүче Марат Александров та бик рәхмәтле. 4 күз белән аның исән-сау кайтуын көтәләр гаиләдә. Үзегезнең 3 балагыз янына тагын 10 ятимне сыендырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бу сезнең олы йөрәкле, кече җанлы булуыгызны, чыннан да балаларның гаиләдә тәрбияләнергә тиешлеген раславыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, игә илтүче юл тапшыруы шуның белән ахырына якынлаштык. Тагын бер кат исегезгә төшерәм, без Кукмара районының Пүчинкә Сүтер авылында Шәйфетдиновлар гаиләсендә кунакта булдык. Киләсе очрашуларга кадәр. Игә илтүче юл тапшыруы Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссиясе ярдәме белән эшләнде. Бу дөньяда һәркем үз бәхетен үзе кыра. Үз бәхетебезне үз кулыбызда саклый белсәк дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.